Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 24 сентябрь җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Иң элек атна информацион программасы кысаларында урын алачак материаллар хакында кыскача. Алдагы уңыш муллыгына нигез көздән салына. Белгечләр Саба районында тәҗрибә уртаклашты. Интеллектуаль уен белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр киңәя. Олы Арташ, Олы Кибәче, Югары Шытсу, Юлбат мәктәпләрендә шахмат зоналары булдырылды. Кабакта 1000 төрле хикмәт. Сабалылар 18-нче тапкыр Кабак бәйрәмен билгеләп үтте. Россия Дәүләт Думасына сайлаулар тамамланды. Иң күп тавыш җыеп Бердәм Россия беренчелеккә чыкты. Икенче урында КПРФ, өченче урында ЛДПР партиясе урнашты. Лидерлар бишлегенә шулай ук Гадел Россия дөрестлек өчен Яңа кешеләр партиясе да керде. Моннан тыш бер мандатлы округлар буенча парламентның Түбән палатасына 7 сияси хәрәкәт вәкилләре һәм үз-үзләрен тәкъдим иткән кандидатлар узды. Алдагы сюжет райондагы сайлау участокларынан әзерләнде. 17 сентябрьдә башланган сайлаулар 3 көн, 19 сентябрьгә кадәр дәвам итте. Район халкы белән бергә район җитәкчеләре дә үз гражданлык бурычын үти. Башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов 18 сентябрь көнне 2486 номерлы Саба Арена спорт сараенда иртәнге сәгать 8дә үк тавыш бирде. Дәүләт Думасына сайлана торган кандидаттар, депутаттар һәм партиялар шактый, һәрберсенең үзенең программасы. Безнең өчен инде ул иң актуаль вопрос, иң мөһиме. Менә шушы үзебезнең булдырган федераль программалар, нас проектлар алдагы елларда да эшләсеннәр иде. Чөнки безнең район бюджетында керемнәр андый шактый түгел. Зур проектларны тормышка ашырга безгә инде мөмкинчелек менә шул федераль программаларында, нас проектларда катнашып, шул программалар кысаларында катнашып, шундый үзебезнең районда зур проектларны тормышка ашырга. Менә мисал өчен әйтәсе килә, безнең Сабада 500 урынлык мәктәп теле шул федераль программа кысасында. Инде Сатыш авылында клуб шулай федераль бюджетыннан безнең сафка басылды. Яңа участоклар сулар булдырылды. Алдагы елларда да шушы безнең планнарыбыз 22-гә 23-кә безнең заявкалар әзер, документлар әзер, проектлар әзер, экспертизалар әзер. Шуңа күрә инде яңа сайланган состав Думаның, Россия Думасының киләчәктә дә шушы программаларын тормышка ашырга дигән теләктә калабыз килә. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов 2476 номерлы лесхоз сайлау участогына 19 сентябрь көнне килде. Сайлау һәр җирдәгечә санитар таләпләргә туры китереп башкарыла. Һәр сайлаучының тән температурасы тикшерелә, антисептик куелган маска, перчатка, шәхси ручка бирелә. Сайлаулар сәяси вазгыятьне билгеләүче җаваплы эш һәм халык аны үз күңеле аша үткәреп гражданлык бурыч итеп кабул итә. Яшьләр дә, өлкәннәр дә бу көнгә дулкынланып әзерләнә, чөнки киләчәкне тагы да яхшырак күзаллый. Үзе сайлаган депутатларга зур ышаныч белән карый. Нидә авырлыклар булса да, безнең үзгәрешләребез алга таба гына. Һәм инде менә бу сайлауларның нәтиҗәләре шулай ук уңай булсын иде. Мин уйлыйм, монарши республикабызда һәрвакытны бердәм фикердә булдык. Һәм инде республика дәүләтебез алдында һәрвакытны сынатмады, эше белән дә, сайлавы белән дә. Мин әйтәсем килә, бик зур рәхмәтле бөтен халыкка актив катнашкан өчен, беренчедән, икенчедән үз урыннарында үз вазифаларын үтәгән өчен. Инде сайланучы кешеләргә, аларга инде уңышлар, дөрес итеп законнарны кабул итсәләр, безнең тормышыбыз ишә яхшырак булыр дип көтеп калабыз. Бу участокта барлыгы 817 сайлаучы исәпләнә. Шуның 666-сы инде үз тавышын бирергә өлгерде, ди комиссия рәисе Алсу Владимирова. 5 кеше беренче тапкыр гражданлык бурычын үтәгән. Бүгенге көнгә инде 666 сайлаучыбыз тавыш биреп өлгерде инде. Сайлауларыбыз актив үтә. Сайлаучылар бик теләп киләләр. Безнең сайлау участогында 3 наблюдатель бар. Шулай ук полиция хезмәткәре, МЧС хезмәткәре. Картлар һәм инвалидлар йортында тәрбияләнүче 75 өлкән кешене Алсу Владимирова белән Илфир Мөхәммәтов шунда барып сайлаткан. Исемлектәге 5 авыл кешесендә көн дәвамында өйләренә барып сайлатачаклар. Лесхозлылар илдә барган сәясәткә уңай мөнәсәбәтен белдереп, сайлауларның һәр гражданның киләчәк тормышында зур роль уйнаячагына басым ясый. Иртәнге якта тавыш бирүчеләр арасында Гөлнур Шавалиева да бар иде. Аның артыннан ук Гүзәлия Басырова да килеп җитте. Тормыш иптәшем кичә
сайлады. Эштә булгач мин бүгенгә калдым ди ул. Өлкәннәргә тыныч тормыш, вакытында килүче пенсия кирәк. Гүзәлия апа да башкалар сыман яхшыны гына өмет итә. Шул вакытында акча түләү инде, саулык, сәламәтлек, балаларга якты киләчәк инде, хәзер балалар, аныклар дибез инде. Нәрсә өмет итик инде, барыбызга да саулык телим. Сайлауга килгәндә шул дулкынланам инде, борчылам. Аннары нинди ниләр белән кемнәрне сайларга, ни алса алдан билгеләп куябыз инде. Саба районындагы 23954 сайлаучының 22563 тавыш бирде. Бу 94%тан артык дигән сүз. Сайлаулар тыныч, төгәл таләпләр буенча үтте. Татарстан икътисад министры Медхат Шаһиәхмәтов Сабага эш сәфәренә килде. Ул район башлыгы Рәис Миннеханов озатуында, Шулпыш сөт комплексында, Мингәрдәге үсемлек мае сыгу заводында, Саба сөт комбинатында, Саба индустриаль паркында булды һәм җитәкчеләр белән әңгәмә корды. Бу хакта тулырак Әлфия Мәбәрәкова сөйләр. Аны Саба муниципаль район башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов каршы алды. Алар бергәләп Шулпыш авылындагы 2400 баш сыерга исәпләнгән җаваплылыгы шикләнгән ПМК сөт комплексына килделәр. Биредәге эш барышын карап киңәштеләр. Аннары Мингәр авылындагы көнбагыш мае сыгу заводын карадылар. Заводта тәүлегенә 60 тонна көнбагыш эшкәртелеп, аннан 20 тонна май, 22 тонна жмых алына. Бу завод бернинди калдыкларсыз эшләй. Көнбагыш кабыгын яңадан ягу өчен файдаланалар. Сабадагы сөт май заводы да җитәкчеләрне битараф калдырмый. Чөнки менә ничә еллардан бирле инде заводны тулы көченә эшләтеп җибәрә торган инвесторлар күренми. Киләчәктә Саба сөт май заводы ышанычлы куллар кулына күчәр дип уйлыйбыз. Сабадагы индустриаль парк бүген 6 резидентны үз эченә ала. Биредә уңышлы гына эшләп килүче предприятиеләр бар. Алар белән Медхат Шаһиәхмәтовны аның җитәкчесе Илшат Хуҗин таныштырды. Саба районына булган эшлекле сәфәр Сабантуй комплексында зур залда дәвам итте. Бирегә районыбызның оешма җитәкчеләре, банк хезмәткәрләре, шәхси эшмәкәрләр чакырылган иде. Медхат Шаһиәхмәтов һәм икътисад министрлыгының бүлек мөдирләре, урта һәм кече бизнес вәкилләренең сорауларына җаваплар бирделәр, алга таба бергәләп эшләргә чакырып калдылар. 17 сентябрь көнне Саба районында көзге җир эшкәртү мәсьәләләренә багышланган семинар-киңәшмә булып үтте. Аңар Чуыл, Буа, Спас, Бөгелмә, Минзәлә районнарында булган иде. Чарада Саба һәм күрше-тирә районнардан 200ләп хуҗалык җитәкчеләре, белгечләр, агрономнар, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров, район башлыгы Рәис Миннеханов катнашты. Алдагы сюжет шул хакта. Ашлаган җир аш бирер. Мул уңышның башында нәкъ менә тукландыру тора. Белгечләр иң элек кырткычларга, шу беләннәренә каршы көрәш, үсенте температура үзгәрешләре стресска бирешмәсен өчен кулланылучы ашламалар, кышлату чорына микроашламалар кертү, азот һәм башка элементлар белән тукландыру хакында сөйләде. Фаразлар буенча кыш салкын киләчәк. Уҗым культуралары бирешмәсен өчен чарасын бүгеннән үк күрергә кирәк. Үзебезнең районга килгәндә инде бүгенге көндә көзге кырышлары тәмамланып килә. Безнең эшкәртеп бетерәсе 7000 гектар бүгенге көндә сөрү җирләре бар. Бу инде 2нче елга төрле культуралар ничек чәчү ничек килешенә карап, шуларның технология нигезендә төрле тирәнлектә бу аслар бүгенге көндә эшкәртелә, төрле агрегатлар белән. Инде быелгы эшләрне йомгаклап әйткәндә, белгәнегезчә ел уңай килде дип әйтеп бетереп булмый инде. Явым-төшемнәр чамалы булды һәм шулшы факторларны исәпкә алып, бу безнең технологик схема җирне эшкәртү буенча шулшы дымның әз булуын исәпкә алып һәм 2нче елга күбрәк дым туплап калу максатыннан эшләнелә. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, безнең туфраклар тирәнлекләр белән эшкәртелергә тиеш, сөрү катлама тиешле тирәнлектә эшкәртелеп, анда инде безнең көзгә яңгырлар, кышкы дым һәм язгы дымнарда сеңеп, анда сакланып калырга тиешле. Алга таба семинарда катнашучылар заманча техника ярдәмендә сөрүлек катламын тирәнәйтү алымнарын кулланып карадылар. Безнең районда бу эш 4 елга бер тапкыр башкарыла. 24-26 сантиметрга кадәр тирәнәйтелгән җиргә дым яхшы үтә, саклануы да югары. Көзге җир эшкәртү, сука, минераль ашламалар кертү, тирәнәйткеч һәм башка төрле агрегатларның эше буенча тәҗрибә уртаклашу булды.
Үстерү технологиясе сакланган районнарда нәтиҗәләр дә яхшы. Авыл хуҗалыгы министры Балтач районын үрнәк итеп куйды. Заманча техниканы булдыру ягыннан да республикада зур эшләр башкарыла. 19 елда республикада төрле программалар буенча, сатып алу буенча, лизинговая компания алу буенча 6,5 миллиард техника алынган булган. 20 елда 7,5 миллиардлык техника алынган. Быелны 1 августка практически 10,5 миллиард техника алынган республикада. Яңарту бик көчле темплар белән бара. Анда комбайннарда, тракторларда бөтен төрле техника буенча төрле направлениялар бар. Но бүгенге көндә Росагролизинг тагын яңа программалар чыгып бара барсыда. Район буенча исәпләгәндә быел уңыш гектарына 15 центнерны тәшкил итте. Тирлек азыгы культураларыннан кукуруз отышлы булган. Калган азыкны чит регионнардан арендага алган күрше районнардагы җирләрдән кайтартканнар. Семинарда төрле дилерларның күргәзмәләре белән танышып, алар белән дә фикер алыштылар. Күпләрне җәлеп иткән бу мини-погрузчик бөгелмә заводында җыелган. Әле август аенда гына тәкъдим ителгән бу техниканы төрле эштә кулланырга мөмкин. Җитештерүчеләр аңа 6 ел гарантия бирә. Завод работает уже 30 лет, выпускает очень сложную продукцию, в основном для нефтяных предприятий, в том числе электронику. И вот в этом году мы освоили производство вот такой мини-техники, которую вы увидели. Эта мини-техника предназначена для работы в стесненных условиях, в фермерских хозяйствах, очистка коровников, кониферм, раздача корма, перемещение кормов, соломы и много-много других задач. Подметание зернохранилищ, там, где не пройдет большая техника. И с этой техникой справится любой человек, который не обучен. Собственно, может разработать подросток. Авыл хуҗалыгы бер урында гына тормый. Быелгы корылык яңа алымнарны үзләштерүгә бер этәргеч булды. Илне туендыручы бу тармак еллар буена тупланган бай тәҗрибәсе белән горурлана ала. Шахматны яраткан һәм бәйгеләрдә урыннар алган, җиңүләр яулаган районыбыз укучыларына әлеге интеллектуаль уен белән шөгыльләнү өчен шартлар тагын да артты. Татарстан Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев ярдәме белән шушы көннәрдә Олы Арташ, Олы Кибәче, Югары Шытсу, Юлбат мәктәпләрендә шахмат зоналары булдырылды. Тантаналы ачылышлардан безнең хәбәр. Республиканың гомум белем бирү оешмаларында шахмат зоналары ачу буенча Бердәм Россия сәяси партиясының махсус проекты тормышка ашырыла башлады. Әлеге проект кысаларында укучыларга шәхси һәм интеллектуаль үсеш өчен шартлар тудыру, аларны шахматка җәлеп итү, уйнарга теләүче яшь-үсмерләр санын арттыру, файдалы ял оештыру планлаштырыла. Шахматы – это обучение, шахматы – это развлечение, это множество друзей. Олы Арташ төп мәктәбе укучылары үзләренә шахмат зонасы ачырга килгән кунакларны тантаналы шартларда каршы алды. Өр-яңадан зурдан кубып үткәрелгән ремонттан соң биредә һәр почмактан нур бөркелә. Балаларның, укытучыларның йөзләрендә шатлык очкыннары. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты да сүзен шуннан башлады. Сезне күргәч, кәеф күтәрелә, сезне тагын да бәхетле итәсе килә башлый диде. Һәм бик шатланып үзенең бүләге шахматның файдасы турында сөйләде. Районның шахмат федерациясе рәисе Марат Кәримов тренерлар белән берлектә бу өстәл уенын популярлаштыру буенча алып барылган эшләр, ярышлар турында бәян итте. Тиз көннәрдә бездә уйнаучылар да, җиңүчеләр дә артыр диде. Олы Арташ төп мәктәбендә шахмат өчен 2нче катта махсус бүлмә җиһазландырылган. Аны укучылар, кунаклар белән бергә кызыл тасмалар кисеп ачтылар. Махсус 2 өстәл, урындыклар, фигуралар һәм сәгатьләр депутатның бүләге. Ул шунда ук үзе дә укучылар белән бергә уйнап алды. Алымнарны бәяләп, балаларның кызыксынуларын күрде. Бу белем йорты малайлары, кызлары чыннан да шахматка битараф түгелләр. Шкаф киштәләрендә урын алган диплом, грамоталар уңышларның барлыгы турында сөйли. Киләчәктә алар бик күпкә артыр дигән өметтә яңа урынга юл алдык. Олы Кибәче урта мәктәбендә безне тантаналы линейка һәм җыр белән каршы алдылар. Бу мәктәптә бүгенге көндә 94 бала белем һәм тәрбия ала.
Башлангыч сыйныфларда 39 укучы укый. Шахмат түгәрәге 1-нче сыйныфтан алып 4-кә кадәр аерым фән буларак укытыла. Өстәмә шөгыльләрдә тагын да ныгытыла. Шахмат зонасы аларның коридорда махсус почмакта урын алды. Депутат белән бергәлектә ал тасмалар киселгәч, укучылар дәррәү килеп, яраткан уеннарына утырдылар. Шунда ук уйный да башладылар. Яңа әсбапларга барыннан да бигрәк укытучы тренерлары Раил Мәбәрәкҗанов сөенде. Уңышларыбыз да бик күп. Районда, республикада чыккан бар. Узган елда районда безнең команда, монда тренер катнашында, бер малай, бер кыз катнашында ел сайын район буенча ярыш уза инде. 23 мәктәп буенча без анда узган ел менә беренче урын алдык. Шул безнең менә Марат Ибрагимович безне сөендерде. Менә шундый шахматный уголок ачты. Менә сәгатьләр алып килгән, безгә бик кирәк безнең сәгатьләр ватылган югы. Шахмат такталар, шахмат өстәлләре алып килде. Аларга рәхмәт. Вилдан белән Мәрьям классташлар гына түгел, ә шахматның җан атарлары. Алар 2-нче сыйныфтан бу өстәл уенының бар серләренә төшенәләр. Сабага түгәрәккә дә йөриләр. Мин Вилдан белән яшенмин, ләкин Вилдан миннән көчлерәк. Мин бу уенны 1-нче класста уйный башладым. Мине Мубарайзан Раил Рашатович өйрәтте. Аннары 2-нче класста мин Саба арена шахмат түгәрәгенә йөри башладым. Анда минем тренер Рамилевич төрле дебютларга, минтишпилләргә, эншпилләргә өйрәтте. Шахмат уены уйнаганда логика кирәк, план кирәк. Ничек атаковать итеп була. Иң кирәкле шахматта ул корольга шахмат куярга. Мин шахматны 2-нче класстан шөгыльләнә башладым. Саба түгәрәгенә йөрдем. Саба түгәрәгенә йөреп төрле уңышларга башладым. Һәм бу уен миңа бик тә ошый. Мәктәп директоры Рәсимә Габделхаева укучыларның уңышларына иң шатланганыдыр мөгаен. Шушы җиңүләр коллективның дәрәҗәсен үстерә. Әлегә алар районда шахмат буенча беренчелектә торалар. Шахмат акыл өчен гимнастика һәм бу зона һәрвакыт укучыларыбыз белән гөрләп торыр. Һәм инде алар тагын да зуррак уңышларга ирешерләр дип ышандырып калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Югары Шытсу төп мәктәбендә 51 укучы укый. Шуларның 24-е башлангыч сыйныфлар. Малайлар, кызлар моңарчы да шахмат белән дус булганнар. Хәзер аларның кызыксынулары тагын да артачак ди район мәгариф идарәсе башлыгы Илфат Шакиров. Гомумән районда бу өстәл уены өчен белем йортларында зур мөмкинлекләр булдырыла. Безнең районыбызда шахмат инде кружоклар буларак кына түгел, начальный классларда дәрес буларак та атнага 1 сәгатьтән кирип бара иде. Һәр мәктәп инде үзенчә үз тырышлыгы белән шахмат зоналары да булдырган иде. Ләкин менә депутатыбыз Марат Ибрагимович һәр бер мәктәпкә шушындай шахматный зоналар булдыру үз көче белән ярдәм итә булдырырга. Монда инде ул бүтән җирләрдәге шикелле шахмат кына түгел, өстәле белән, сәгатьләре белән 26 шундый комплект мәктәпләр безгә бүләк итә. Бу инде балаларга шөгыльләнү өчен алга таба зур итәргеч булып тора. Бик зур рәхмәт әйтеп китәс киләм. Югары Шытсу төп мәктәбендә шахмат зонасы коридорда урын алган. Балалар тәнәфес вакытларында бу почмакны һич кенә дә буш тотмыйлар. Бүгеннән инде тагын да җанланып китәчәк. Яңалык һәрвакыт кызыксындыра. Юлбат төп мәктәбе укучылары кунакларны менә шулай курай моңнары белән каршы алды. Биредә 79 укучы бар. Быел 1-нче сыйныфка 13 малай кызны кабул итеп алганнар. Шулай итеп башлангычта белем алучылар саны 40-ка җиткән. Нәкъ менә шушы балалар шахмат белән дуста инде. Аларны бу уенга тарту 1-нче сыйныфтан башлана. Шахмат зонасы мәктәпнең 2-нче катында ачылды. Депутат Марат Галиев алып килгән шахмат кирәк-яракларын укучылар хозурына тапшыруга 1-нче сынау уеннары башланып китте. Тренерлары Рауия Кәримова кулы астында һәр укучы ныклап
шахмат серләренә төшенә. Класс кабинет 2 комплект белән тулыландырылган. Депутат укучылар белән уйнап та алды. Ул үсеп килүче буынга вакытларын файдалы уздыру өчен мөмкинлекләр тудыра алуына аеруча шатлана. В республике в каждой школе открыты шахматные зоны. Я в своем родном Сабинском районе и в Мамадышском районе вот открыли сегодня 26 уже шахматных зон. Всего 16 школ в Сабинском районе, которые необходимо дооснастить шахматами. Ну, объяснять о том, что для чего шахматы, конечно, это самый лучший инструмент, который может позволить развиваться нашим детям, достигать высот в каждой сфере, и в учебе, и в спорте. Всегда нужны шахматы, так сказать, голова, мозги, они помогают решать и задачи, и в спорте, и в жизни. Соответственно, вот все, что сейчас делается, это шаг вперед на будущее. Менә шулай районыбызның тагын 4 мәктәбе шахматчыларына да шартлар тудырдылар. Бу проект барлык мәктәпләрдә дә шахмат зоналарын яңаша комплектлаштыруны, инвентарьләштерүне тәэмин итү бурычын куя. Безнең Соба районында бер генә яшелчәнең дә кабак кебек тантана иткәне, дан җырланганы, күзләр камашырлык күргәзмәләр оештырылганы юк. Быел 18 сентябрь көнне Соба Дулкыннары телерадио компаниясе кабак бәйрәмен 18-нче тапкыр үткәрде. Кабак бәйрәмендә әлеге яшелчәнең нинди генә түре, төсе, сорты юк иде. Кабактан ясалган эшләнмәләрдән күзләр камаша. Кабак бәлешен пешерүчеләрнең осталыгына шак катырлык. Иң элек мәйдан түренә бик зур кабак үстерүчеләр үтте. Комиссия һәр кабакны үлчәп, авырлыгын язып барды. Быел иң зур кабакны Мингәр авылында яшәүче Гариповлар гаиләсе үстергән икән. 18 ел дәвамында 61 килограммнан артык авырлыктагы кабак алып килүче булмаган иде әле. Ана үстерүенә сәзене. Вакытна суси бара кирәк. Бер-ике тапкыр чүберне утырга кирәк инде. Төп җаным хаттан калганы табигать үстерә. Менә бу орлыкны хәзер үзебездән сылыйлар инде. Миңа бер икенегенә бирәле, миңа бер икенегенә аны кемгә биреп бетерәсе бу, үзебезгә калыр бу, юкалсын белмибез. Бу зур кабакның алдагы язмышына килгәндә, ул Казан шәһәрендә күргәзмәдә катнашачак. Аннан кайтса, Әхмәт Нур абый сораучыларга кабак кырлыгын бушка бирәчәк. Мондый зур кабакларны Гариповлар гаиләсе алга таба малларга ошатачаклар. Кабаклар үлчәнә торган арада бәйрәмдә чыгыш ясаячак артистлар Казан шәһәреннән килеп җитә башлады. Быел бәйрәмгә Казан егетләре һәм үзешчән артистлар ям истәде. Бәйрәмдә катнашучылар, бәйрәмне тамаша итүчеләр дә көттөрмәделәр. Сәхнәгә Саба районы башлыгы Рәис Минниханов, бәйрәмне оештыручы Соба Дулкыннары телерадио компаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова күтәрелделәр һәм катнашучыларны сәламләделәр. Емде Соба яр буе ул көнне иң матур төсләр белән балкып торды. Ни дисәк тә, төсләргә иң бай ел фасылы көз. Бәйрәмдә катнашучылар әзерләгән күргәзмәләрдә дә көзнең бар матурлыгы, муллыгы чагылды. Байлар сабасында эшләп килүче балалар бакчаларының бәйрәмгә әзерлеге турында бик яхшы дип әйтү генә берни дә сөйләми. Аларның күргәзмәләрендәге матурлыкны, осталыкны, байлыкны үз күзләрең белән күрү кирәк. Кайбер мизгелләргә тукталсак, Бәләкәш балалар бакчасы коллективы робот кабаклар белән җәлеп итте. Кабактан эшләнгән эшләнмәләрдән дә күзләр камашырлык иде. Һәр балалар бакчасы кабактан 40лап төрдәге ризык кына әзерләгән. Bundan берничә ел элек беренче мәртәбә фотозонаны шоколад балалар бакчасы тәкъдим иткән иде. Хәзер алар берсеннән-берсе матур. Фотозонаны әзерләүгә хезмәткәрләр һәм әтиәниләр белән берлектә бик зур игътибар бирәбез. Бергә экспонатларны эшлибез. Аларны әзерләүдә балалар да, әтиәниләр дә, хезмәткәрләрем дә катнаша. Елдагыча инде без һәр елны үзебезнең ниндидер фантазиялар белән фотозона ясарга тырышабыз. Елдан ел яңалыклар кертәбез инде шул фотозонага һәм инде Соба халкын елдагыча фотозонага рәхим итеп каршы көтеп калабыз. Biz инде менә бүген елда үтә торган шушы кабак бәйрәменә җыелдык. Үзебезнең коллектив белән. Безнең максат инде бүгенге көндә шушы бәйрәмдә основном без үзебезнең бакчага әз булса да бюджетка акча кертү һәм инде үзебезнең кул эшләребезне, әтиәниләрнең кул эшләрен күрсәтү максатыннан шушы бәйрәмдә катнашабыз инде. Бәйрәмдә безнең бик күп кешене куйды безнең үзебезнең хезмәткәрләр һәм шулай ук әтиәниләр бик актив катнаштылар. Барчасына да зур итеп рәхмәт әйтәбез. Коллектив исеменнән алга таба да алар белән шушылай кулга-кул тотышып, матур итеп бергә эшләргә язсын дигән теләктә калабыз. Әле коллективка бик зур рәхмәт. Һәрбер эштә шундый бөтен көчләрен, бөтен күңелләрен биреп,
үзләренең бөтен барлык сәләтләрен җыеп, менә матур итеп бәйрәмгә әзерләнделәр, выставка әзерләделәр һәм шул вакытта инде пешкән әйберләр әзерләдек. Иң кызыксындырганы һәм иң инде безнең хәзер балалар бакчасында да балалар яратып шөгыльләнә торган, безгә кирип китте бит инде робототехника һәм бу кабак бәйрәменә фәннәр елы буларак без инде шушы робототехниканы да кулланып сезгә яңа төрле халыкка күрсәтәсебез килде инде кабакны шушылай итеп тә безгә кунакка килә алганын бәйрәмгә. Моны эшләү катлаулы түгел. Менә зур кабакны инде без минем үземнең төркемдә йөргән балалар белән әтиәниләр бердәмлектә эшләделәр. Без аның белән шөгыльләнәбез. Менә теге катлауларагы инде ансы робототехника белән ансын үзем ясадым. Тел сагында торучы мәдәният хезмәткәрләре бәйрәмгә әзерләнү барышында бар фантазияларын эшкә җиккәннәр. Туган телебезнең бизәге булган белән ж хәрефләрендә зурлаганнар. Кабактан татар халык ашларының барсын да әзерләгәннәр. Кунакларны, жюрины җырлап биеп, бәлеш белән сыйладылар. Шыңар мәдәният йорты хезмәткәрләре кадәр йолаларны белүче, өйрәнүче юктыр ул. Аларның мунча да ягылган, бәлеш тә пешкән, шабата да түргә эленгән иде. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дигән гыйбарәдән чыгып, без менә шушындай бүген бәйрәмгә фотозона ясадык. Үзебезнең үткәнебез дә чагылсын, шушы күз төсмерләре дә керсен һәм инде кабак бәйрәменә әлбәттә кабакта монда зур урын алсын дип уйладык инде. Менә безнең монда патиссоннар, кабачкилар, кабаклар һәм инде шабата чынлап та шабатаны инде шундый ырым бар бит. Элеп куйсаң җиннәр, шайтаннар килми икән дип. Шуның өчен шабатада куярга булдык. Саба районының мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Захидуллин бердәмлектә көч, шулай булганда гына бәйрәм ямьле үтә дип исәпли. Аллага шөкер, без мәдәният хезмәткәрләре елдагыча бердәм бөтенебез бергә җыелышып, шушында мәдәният аланы ясадык. Кабактан төрле конфет, торт, пешкән әйберләр ясап алып килеп, алай гына да түгел, кабактан төрле күргәзмәләр ясап, кешенең күңелен күрәбез дип, үзебезнең күңелне күреп матур итеп килдек. Һәрбер быел бит инде белгәнебезчә туган телләр елы. Туган телләр елына багышлап, шулай ук коронавирусны да искә алып, бөтен хыялны эшкә җиңеп, бик зак 2 ай дәвамында хыялланып шушындый алан ясап килдек. Аллага шөкер, мин зур рәхмәтле үзебезнең хезмәткәрләргә шушындый зур эшне башкарып чыгалганыбыз өчен. Бәйрәмдә шулай ук социаль учреждениялар, мәсәлән, Курсабаш коррекцион мәктәбе, Югары Утар балалар йорты-интернаты, Лесхоз кортлар йорты-интернаты да катнашты. Сәләтле балалар мәктәбе һәм Саба гимназиясе дә бәйрәмнән бүләкләрсез кайтып китмәде. Саба районының финанс бюджет палатасы пешереп алып килгән бәлешләр бик тәмле булу өстенә үзенчәлекле һәм матур итеп тә бизәлгән иде. Буларның барысында үз күзләре белән күргән тамашачы мөгъҗиза бит бу дип шаккатып йөрде. Йөрибез, төшәбез, Аллага шөкер, бик күңелле бу бәйрәм. Бөтен кеше көтеп ала моны. Үзегез кабак үстерергә яратасызмы? Үстерәм. Электән үстерәм. Дөрес, теге артык зур булмый минем кабакларым. Үземә кирәкле бәлеш пешерергә кабакларны үстерәм. Бик яратам, пешерергә дә яратам, ашарга да яратам. Шушлай итеп менә кабак бәйрәмнәренә ел сайын мин төшәргә бик яратам. Монда бит инде мөгъҗиза, хикмәт, матурлыклар күреп менәсең, кирәкле тәмле әйберләрне аласың. Шул менә узган ел инде без оныкларым белән төшкән, менә алар хәзер юлда, дөрес кайтып җитмәделәр бу елга, былтыр төшкәник, бергә йөргәник, бик күңелле карточкаларга төштек. Шушылай итеп йөрибез, төшәбез, Аллага шөкер, бик күңелле бу бәйрәм. Бөтен кеше көтеп ала моны. Сәхнәдә буш тормады. Тамашачылар кабакка багышланган шигырьләр укыдылар. Агитбригадалар да тамашачыны сәхнә яныннан җибәрмәде. Бәйрәм җиңүчеләрне бүләкләү белән тәмамланды. Балалар бакчасы. Әлеге сүз тезмә үз эшенә бәхетле балачакның онытылмас хатирәләрендә, тәрбия һәм белем күнекмәләрендә, аерылмас дуслыкны да, иң мөһиме яраткан бакча хезмәткәрләрен кертә. 27 сентябрьдә менә инде 17 ел тәрбиячеләр һәм тәрбия учагында эшләүчеләрнең һөнәри бәйрәме билгеләп үтелә. Безнең районда мәктәпкәчә мәгариф учреждениеләрендә 227 тәрбияче һәм белгеч эшли. Алар 2081 балага белем һәм тәрбия бирәләр. Алдагы сюжетыбыз Бойлар Сабасының Әллүки балалар бакчасыннан әзерләнде. Синдәдер ул йөрәкләрнең иң олысы, синдәдер ул кулларның иң җылысы.
Бойлар собасының 2 номерлы Әллүки балалар бақшасында шыннан да ылы йөрәкле балаларны ифрат дәрәҗәдә яратучы тәрбиячеләр эшли. Шундыйларның берсе гадәти генә күренешләрне дә сабыйларга кызыклы итеп аңлата белә торган Хәйретдинова Гөлнур Мәхмүд кызы. Көн сайын балалар белән аралашып, үземә яңалыклар ачам. Балалар үзгәрә, алар белән бергә мин дә үзгәрәм. Әйләнә тирә мөхит турында балалар күзлегеннән чыгып фикер йөртәм. Шуннан үземә шатлык һәм канәгатьлек алам. Балалар белән эшләү инде ул безне яшәртә генә. Тәрбияче үз төркемендәге дистәләгән бала өчен иң якын кеше. Бүгенге көндә Гөлнур Хәйретдинова кече яшьтәге балаларга тәрбия бирә. Эшне төрле уеннар, җырлар, шигырьләр, токмаклар ярдәмендә алып бара. Мин тәрбияче булуым белән горурланам. Миңа бу һөнәрне сайлауга балаларны шиксез яратуым этәрде. Безнең киләчәгебез, бүгенге көнебезнең иң зур байлыгы ул балалар. Үзең тәрбияләгән балаларның үзләрендә шатлык нуры күргәч, җылы карашларын тойгач, ягымлы итеп эндәшүләрен ишеткәч, сайлаган һөнәреңнең ялгыш түгеллеген аңлыйсың. Хәзерге заман балалары элеккеге балалар белән чагыштырганда бик нык аерылып торалар. Алар замана балалары. Замана үзгәргән саен балалар дагы үсә, аларның да уйлау, фикерләү сәләтләре үзгәрә. Эшебездә яңалыклар кертәбез, яңаша технологиялар кулланып эшлибез. Сабый бала бакчага беренче килгән көненнән алып мәктәпкә чыгып киткәнче аны яратып йөрсен өчен тәрбияче генә түгел, мөдирдән алып кухня хезмәткәрләренә кадәр бөтен көчен куя. Әллүки балалар бакчасында барлыгы 34 хезмәткәр эшли. Шуларның 33-е хатын-кыз, 1 ир-ат. Педагогик персонал безнең 15 педагогтан тора. Шуларның 8-е беренче квалификацион категориялы һәм инде 1 педагог безнең югары категориялы тәрбияче. Менә шулар арасында инде безнең әйтеп китәсе килгән тәрбиячебез Хәйретдинова Гөлнур Мәхмүд кызы. Ул шушы Әллүки балалар бакчасына 1991 елдан алып эшли. Казанның педагогик көллиятен бетергән. Үзенең белемен дәвам итеп югары белем алган. Шулай ук ул безнең беренче квалификацион категориялы тәрбияче. Бик уңган, тырыш, яңалыкка омтылып эшләүче тәрбиячеләрнең берсе. Шулай ук ул безнең район, республика күләмендә үткәрелгән төрле дәрәҗәдәге конкурсларда, бәйгеләрдә катнашып килә. Беренче, икенче, өченче урыннар ала. Менә быелгы да август киңәшмәсендә аңа безнең район башлыгы Рәис Нургалиевич исеменнән рәхмәт хаты бирелде. Без инде аны шушы уңышы белән чын күңелебездән тәбрик итәбез. Алга таба да аңа иҗади уңышлар теләп калабыз. Ата-ана өчен кичкенә сабыйның үзе теләп бакчага баруы һәм бер мәшәкатьсез калуы зур куаныч. Гөлнур ханым менә инде 22 ел ата-аналар белән уртак тел табып эшли. Шушы вакыт эчендә инде ул берничә буын сабыйларны тәрбияләп мәктәпкә озаткан. Дания Хәтова кызы Алинәнең бакчаны бик яратып йөрүен белдерде. Алла кызымда Гөлнур Мәхмүдовна чыкканы. Алла кызымны чыгарды иң беренче. Барлык тәрбиячеләр дә бик әйбәт, Гөлнур Мәхмүдовна тоже бик әйбәт инде. Алла кызымда бик яратып йөргән яңа. Шатып, бик теләп, кечкенә кызым төпчегемдә инде Гөлнур Мәхмүдовна йөри хәзер. Тәрбиячеләрнең барысында һөнәри бәйрәмнәре белән чын күңелдән котлыйм. Аларга исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Эшләрендә зур уңышлар, авыртмыйча сау-сәламәт булып, эшләргә насыйп булсын һәрберсенә дигән. Балаларны инде һәрберсе яраталар. Үз итәләр, заведующий үзләр бик әйбәт. Барысына да сау-сәламәт булырга язсын инде. Балаларыбызны исән-сау мәктәпкә озатырга насыйп булсын һәрберсенә дигән. Биредә һәр даим татар мөхитенең сулышы сизелә. Милли тәрбия бирүдәге хезмәтләре өчен Каюм Насыри премиясе белән юкка гына бүләкләнмәгәннәр бит. Иковесна 2020 республика конкурсында да җиңүче дип табылган Әллүки балалар бакчасы. Монда 150 бала йөри, 6 төркем эшләп килә. Үземнең коллективымны иң беренче чиракта Саба районының мәктәпкәчә белем бирү учрежденияларында эшләүчеләрен, гомумән шушы өлкәдә эшләүче барлык хезмәткәрләрне, коллегаларны тәрбиячеләр көне белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Эшегездә тынычлык, балаларыбыз сау-сәламәт булып, әти-әниләренең хөрмәтен тоеп эшләргә язсын. Гаиләләрегездә иминлек, исәнлек,
Алга таба барыбызга да иҗади уңышлар теләп калам. Бәйрәм белән барчагызны да. Бәйрәмебез мәктәптәше оешма хезмәткәрләре көне белән барлык тәрбиячеләрне, хезмәттәшләремне тәбрик итәм. Барысына да сәламәтлек, сабырлык һәм иҗади уңышлар телим. Кирәк чакта җитез дә сез, тапкыр да сез. Кирәк чакта сабыр да сез, батыр да сез. Бик җаваплы, авыр сезнең хезмәтегез. Тиешенчә күрсәгез иде, хөрмәтенсез. Бәйрәм белән сезне. Тәрбияче өчен һәр көн бәйгегә тиң. Һәр туган көнне сабыйлар күңеленә яңа орлыклар салырга кирәк аңа. Сез һичшиксез сабыйларыбыз күңеленә матур шытымнар бирердәй орлыклар салырсыз дип ышанып калабыз. Бәйрәмнәрегез котлы булсын. Хәзер спорт яңалыклары хакында. Узган шимбәдә райондашларыбыз үзләрен милләтләр кроссы бәйгесендә сынап карады. Ярышлар Аргамак картодромында катнашучылар категориясына карап 10 метрдан 2500 метрга кадәр аралыкта уздырылды. Чарадан әзерләнгән материалга күз салыйк. Быелгы ярышта район буенча исәпләгәндә 4571 кеше катнашты. Ачылу тантанасында Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов, спорт һәм яшьләр бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, спортчылар, аларның җанатарлары катнашты. Мәктәптә укучы кызлар һәм малайлар 5 яшь категориясына бүленеп ярышты. 30лап бала призлы урынга лаек булды. 18-30 яшьлек егет-кызлар арасында беренче урында Салават Галиев белән Серина Галимова, 30-40 яшьлекләр арасында Руслан Миннагулов һәм Алия Мөбаракова беренче булып килде. Азат Галиев белән Гөлнара Захидуллина 40-50 яшьлек спортчылар арасында беренчелекне бирмәде. 50-60 яшьлекләр арасында бердә Ильяс Шиябыдинов һәм Илвена Шериева. 60-70 яшьлек иратлар арасында Әмин Миннагулов катнашып призлы урынны алды. Хатын-кыз җитәкчеләр арасында Гөлшәчәк Хуҗина, ират җитәкчеләр арасында Алмаз Зарипов беренче булып килде. Җиңүчеләргә бүләк грамоталар тапшырылды. Хөрмәтле телевизор караучылар, одна информацион программасы соңында берничә мәгълүмат ирештерәбез. Иртәгә 25 сентябрь көнне Бойлар сабасында һәм 26-сында Шәмәрдәндә авыл хуҗалыгы ярминкәләре узачак. Ярминкәләрдә тулысынча авыл хуҗалыгында җитештерелгән товарлар сатыла. Шәхси эшмәкәрләр үз предприятиеләрендә җитештергән товарлар белән сату итәчәк. Ихтибар, Бойлар сабасында ярминкә Аргамак картодромына керү капкасы янындагы зур майданчыкта узачак. Тагын бер белдерү. Райондашыбыз Югары Симет авылыннан Ләйсән Ахмадуллина Нечкәбил конкурсының ярым финалына үтте. Конкурс 25 сентябрь көнне туры эфир аша барачак. 14-16 сәгатьләр аралыгында ВКонтакте социаль челтәрендә Нечкәбил сылтамасы аша кереп Ахмадуллиннар гаиләсе өчен тавыш бирергә мөмкин булачак. Алдагы минутларда сез Ләйсән Ахмадуллина турында әзерләнгән махсус видеороликны карый аласыз. Тәнәфестән соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.